نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык мәхлукларны, барлык бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең киң рәхмәте белән, кодрәте белән без адәм балаларын һәм бөтен барлыкны иксез-чиксез ризыклар биреп, тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, ихластан әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы дөньядагы иң хөрмәтле, иң хәерле кешегә, ахырзаман пәйгамбәренә, Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля хәбәр биреп әйтә. Яумә яҗмәгукум лияумил җәмгый. Тагабун дигән сүрә бар. Шушы сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, сезне җыячак. Лияумил җәмгый. Җыела торган көндә ди. Кыямәт көненең исемнәре бар. Алар күп. Шуларның берсе Яумуддин. Укыйбыз Малики Яумиддин. Шушы көннең кыямәт көненең хуҗасы. Кыямәт кешеләрнең каберләреннән торып чыга торган вакытлары дигән сүз. Яумул кыямә. Кыям, менә кыямда басып торабыз намазда. Кыям намазда басып тору. Кыямә торып басу. Фә изахум кыяму янзурун. Алар каберләреннән чыгарлар да һәм аягүрә басып торырлар. Кыямәт. Яумуддин. Дин өчен, бурычларың өчен, үтәгәннәрең өчен, үтәмәгәннәрең өчен җавап тотасың дигән сүз. Бурычларың кайтара торган. Шулай ук дин, дәйн дигән сүздән алынган, дәйн ул бурыч. Бурычларыңны кайтара торган көн. Аллаһ каршындагы бурычларыңны да, кешеләр каршында да бурычларың булырга мөмкин. Яумуддин, кыямәт көне. Карига. Икенче төрле. Карига. Нәрсә ул карига? Аллаһ Тәгалә үзе сорый, мәл карига. Ва ма әдрака мәл карига ди. Өч тапкыр әйтә карига сүзен. Нәрсә ул карига? Кыямәт көненең бер исеме. Карига йөрәкләр дөпелди торган, күкрәктән чыгардай булып курыкканга күрә. Кайвакытта кешенең курыккан вакытында йөрәге типкәнне ишетеп була. Күкрәгеннән чыгардай булып. Кыямәт көнендә шуның хәтле куркыныч була, Аллаһ Тәгалә әйтә аны карига ди. Исеме тагын исемнәре бар, җәмәгать. Аларны санап бетереп булмый. Шуларның берсе Яумут Тагабун. Менә шушы сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Тагабун дигән сүрәдә сезне җыячак ди, җыела торган көндә ди. Зәликә нинди көн ул ди? Зәликә ул шундый көн ди, Яумут Тагабун ди. Тагабун дигән көн ул ди. Нәрсә ул тагабун? Кеше шушында аңлый, нинди юнь бәягә сатып алганын, нинди кыйбат бәягә сатып алып алданганын. Тагабун дип атала кеше алданган әйбергә. Базарга чыктың, бик юнь бер әйбер. Ниндидер каядыр бер ширпотреб, сыйфатсыз качествосы юк әйбер. Теләсә нәрсә булсын. Ул тора, мәсәлән, бер 100 сум. Ә сиңа аны саттылар 2000гә. Алданганыңны белдең соңрак. Бу була тәгабун. Яки сата торган кеше. Сата торган кеше 1000 сумлык әйберне сатып ала торган кешегә кыйбатракка җибәрә. Яки сатып ала сата торган кеше кыйбатлы әйберне юнь бәягә җибәрә. Опыты юк. Өендә ниндидер бер кыйбатлы әйбер бар, ниндидер әле борынгы заманныкы антиквариат. Бәясен белми. Тора бик кыйбат. 100 мең тора. Ул аны җибәрә бер 5 меңгә җибәрә. Бу тагабун. Алданды. Аллаһ Тәгалә әйтә, кыямәт көненең исемен тагабун. Кыямәт көнендә ди, беләчәксез ди, ничек алданганыгызны. Вакыт. Мәсәлән, бер кеше китә каядыр эшләргә. Икәү китәләр. Берсе урнаша бер җиргә, икенчесе урнаша икенче җиргә. Берсе аена эшли 5000 яки 10000, берсе икенчесе эшли шул ук эшне эшли икенче җирдә 30 меңгә. Яки 300 меңгә. Шулай булырга мөмкин. Ерак та түгел үзе. Һәм менә алар икесе бер кайталар. Берсе кайта миллионер булып, икенчесенең кесәндә акчасы бик әз. Син дә шул шул эшне эшләдең ди. Бусы да шул ук эшне эшләгән. Ләкин кемдер алданган. Ә мин ди, шундый ук эштә эшләдем ди, ләкин ди миңа анда ди икенче җирдә ди кыйбатрак булды ди. Шул ук бер төрле эшне эшләгәннәр. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрнең алданганлыгын беләчәк һәм күрсәтәчәк, менә син шушылай алдандың дип әйтеп. Мисал, мәчет харамда укыган намазың 100 мең намаз, бер намазың 100 мең намаз. Мәчеттә укыган намазың 27 тапкыр. Ялгыз гына укыган намазың бер әҗер. Бусы ала 1 мең, тегесе ала 27 мең. Бусы кайта баеп, тегесенең әз генә. Кыямәт көнендә җитми, әҗер, сәваплар җитми һәм шушы кеше үкенәчәк шушылай әҗер, сәваплар эшләп өлгермәгәнлегенә. Шушы кыска гына вакыт эчендә, гомере бик кыска. Узган да киткән. Атала җәмәгать шуның өчен зәликә яумут тагабун. Тагабун алданганлыгын белә. Бигрәк алданганмын икән шушы дөньяга. Шуның хәтле тиз арада узып киткән, кире кайтарып булмый. Берничек тә. Яумул хасра ди Аллаһ Тәгалә әйтә кыямәт көнен. Яумул хасра. Хәсрәт көне ди. Өченчесе яумул хисап, хисап көне ди. Бөтен әйбергә, бөтен әйберне сөйләп бирәсең. Нәрсә эшләгәнең бөтенесен Аллаһ Тәгалә каршысында. Моны пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Арада бернинди тәрҗемәче юк. Бәлки кайбер кешеләр ничек аңлашырбыз икән дип уйлый торгандыр. Бернинди тәрҗемәче юк арада. Ләкин Аллаһ Тәгалә белән аралашу һәрбер кеше аерым килә. Янында адвокаты юк. Берәр нинди туганы юк. Әйдә әле минем белән иптәшкә дип әйтеп бару юк Аллаһ Тәгалә каршында. Аллаһ Тәгалә каршында бер үзе җавап бирә. Бер үзе җавап бирә. Һәм менә бу куркыныч көн шуның өчен. Һәм менә кылмаган гамәлләрен, укымаган Коръән аятләрен, әҗер савап лар өмет иткән хәлдә дә укымый кайбер кеше. Болай гына укып ала. Әҗер савабын өмет итеп укырга кирәк. Аллаһ Тәгалә бер хәрефенә ун савап бирә. Бер хәрефкә ун савап. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Мин әйтмим ди әлиф ләм мимнең ди. Әлиф ләм мим дип укыган өчен ун сәвап дип әйтмим ди. Әлиф өчен ун сәвап ди. Чөнки ул бер хәреф. Ләм өчен ун сәвап ди. Мим өчен ун сәвап ди. Һәрбер хәреф өчен ун сәвап бирә Аллаһ Тәгалә. Әҗерен өмет иткән хәлдә ниятеңне дөрес иттереп башкарырга башкарырга гына кирәк. Менә шушы әҗер сәваплар Кыямәт көнендә мизан куела, мизан. Җәмәгать хәзер күз алдына китерергә кирәк. Өең, өең өчен тырышасың. Мунчаң өчен тырышасың. Гаражың өчен, машинаң өчен, тракторың өчен, комбайның өчен, бөтенесе өчен тырышасың. Тир түгәсең. Һәм кыямәт көнендә берсе дә юк боларның. Акчаң да юк, банктагы акчаң да юк. Гаиләң дә яныңда түгел, балаларың да юк. Һәм менә сиңа иң кирәкле әйбер җәмәгать булачак изге гамәл. Җитми шушы вакытта изге гамәл. Үзләренең якыннарына барып сорыйлар, изге гамәл бир әле дип, бир әле изге гамәл, җитми бит әз генә, менә үлчәүне әз генә басырга кирәк, менә шушылай, авырлыгы җитми әз генә. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ва ин кана мискала хардалин атайна биһа ди. Аллаһ Тәгалә шундый гадел. Яшереп калдырмый бер нәрсәне дә. Әгәр горчица орлыгы хәтле бер Гамәл булса ди, ау, горчица орлыгы кечкенә генә, шуның кадәр бер изгелек эшләгән кайчандыр. Аны ди алып килеп куябыз. Аны алып килеп куябыз. Ләкин һаман җитми. Менә шушында искә төшә синең укыган, укымаган намазлар, нәфил намазлары, биш вакыт намаз укымаган кеше турында әйтмим дә инде мин. Укымаган нәфил намазлары, әйтмәгән зикерләр, тәсбихлар, укымаган Коръән аятләре, ятламаган аятләр, җәмәгать, сүз уңаеннан әйтәсем килә, кайбер кешеләрнең гел бер сүрә. Инде ничә ел узган, һаман шул бер сүрә. Бу сүрәне укы, бу сүрәне өйрән диясең. Юк, ансы авыррак ди. Юк, ди, ансы ди, анда ди кагыйдәләр күбрәк ди. Кагыйдәләр булганга күрә аны өйрәнми. Анда ди, я кайберсен борын эченнән укырга ди, кайберсен яшерергә, кайберсен нәрсә эшләргә, икенче гарефкә әйләндерергә. Укы, өйрән. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә укырга куша. Адәм баласына укы дип әйтә Коръән. Укы ди. Кая туктыйсың? Җәннәт биек. Сигез җәннәт. Күтәрелә бара җәннәткә, лифттан менгән кебек. Дип әйтик инде. Күтәрелә бара җәннәткә. Коръән аятләрен кайда укып туктыйсың? Яттан карап түгел. Кайда укып туктыйсың, синең ахыргы урының шунда булыр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Җәннәткә күтәрә торган дәрәҗәләр. Укымыйбыз да, өйрәнмибез дә, зикерләрне дә әйтмибез, тәсбихларны да әйтмибез. Яумут тагабун. Алданганны беләсең шушы вакытта. Ләкин артка борылып кайтырга юк, шлагбаум ябык. Артка таба юк китәргә. Алдыңда җәһәннәм тора. Җәһәннәмнән коткарырга нәрсә бар? Менә җәмәгать, котылырбыз дип уйлыйбыздыр инде. Әлбәттә, ниятебез шушындый, максатыбыз шушындый, котылабыз дигән. Ләкин бу да иманыбызның зәгыйфьлеге. Котылабыз, җәннәткә керәбез инде без дип уйлау. Җәннәткә кермибез инде, җәһәннәм инде безгә дияргә дә ярамый. Пәйгамбәребезнең сәхабәсе бер Әбу Дәрдә дигән, Әбу Дәрдә радияллаһу анһу болай дип әйтә. Әгәр дә ди ике рәкәгать намазымның ди кабул булганлыгын белсәм ди, ике рәкәгать намаз укыйм. Ике рәкәгать намаз укыгач, аның кабул булганлыгын белсәм, миңа ул ди бөтен дөньядан хәерлерәк. Бөтен дөньядан хәерлерәк. Ул дөньяда нәрсә генә юк, җәмәгать. Очы-кыры юк бит инде байлыкның. Ике рәкәгать намазны Аллаһ Тәгалә кабул иткән. Менә нәкъ менә шушы кабул иткән намазың белән җәннәткә керәсең. Кабул булган садака. Нинди садакаң кабул? Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, куркалар ди. Менә иманның галәмәте. Намаз укыйлар да, вышт, уйламый да. Кабул булды микән, юкмы, куркырга кирәк. Садака бирде, курык Аллаһ Тәгаләдән. Кабул булдымы ул синең, юкмы? Кабул булмаска мөмкин. Бөтен гамәл шушылай. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Валлазина хум" Муъминун сүрәсендә, "Валлазина хум мин хашияти раббихим мушфикун". Алар ди, Раббылары Аллаһ Тәгаләдән курыкканнары хәлдә ди яшиләр ди. Куркып торалар ди. Вәлләзинә һум би аяти раббихим юъминун. Алар Раббылары Аллаһ Тәгаләнең аятләренә ышаналар, ди. Вәлләзинә һум би раббихим ла юшрикун. Аннан соң алар Аллаһ Тәгалә белән, ди, берәүне дә тиң күрмиләр, ди, ширк кылмыйлар. Аннары әйтә, Вәлләзинә юътуна ма атау ва кулубухум ваҗилә. Һәм алар, ди, Аллаһ кушканнарны үтиләр, ди. Һәм куркалар, ди, йөрәкләре тетрәп тора. Нинди менә берәр гамәл кылдың, тетри. Менә җәмәгать иман галәмәте. Курка. Йөрәге урынында түгел. Әннәһум иля раббихим раҗиун. Раббылары Аллаһ янына кайтулары турында уйлыйлар. Имам Әт-Тирмизи китерә үзенең китабында хәдисне, бу аятьнең тәфсирен сораган, сорау хакында, Гайшә сораган радияллаһу анһа. Эй Аллаһ илчесе, бу аятьтә арак эчүче, урлаучылар, зина кылучылар турында сүз барадыр инде, дип әйтә үзенчә. Чыннан да шушылай кебек. Зур гөнаһ эшлисең дә куркасың. Пәйгамбәребез әйтә, юк ди, Гайшә ди. Дөрес тәфсир түгел. Дөрес аңлау түгел, ди. Алар, ди, изге гамәлләрне кылалар, ди. Шуның өстенә куркалар, ди, кабул булдымы, юкмы, дип әйтә. Менә бу җәмәгать иманның галәмәте. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә: "Улаика юсаригуна фил хайрат". Менә шулай эшләүче кешеләр ди, алар ди яхшылыкта ди ярышучылар ди. Улаика юсаригуна фил хайрат. Вә һум ләһә сәбикун. Алар, ди, узышучылар, ди. Узышып, узышып гамәл кылырга тырышалар. Мәсәлән, мәчеткә э, чакырган вакытта да, анда миннән башка да йөрүчеләр күп, дип әйтергә мөмкин кайберсе. Анда миннән башка да кеше күп. Юк, җәмәгать, анда синнән башка да кеше бар, әлхәмдүлилләһ. Биш вакыт намазда да кеше бар, әлхәмдүлилләһ. Ләкин менә син менә шушы гамәл көнне кылмаганың өчен кыямәт көнендә үкенечкә калырга мөмкинсең. Алла сакласын. Нишләп бармадым? Нишләп укымадым? Нишләп катнашмадым? Нишләп бирмәдем, күбрәк бирмәдем? Бөтенесе калган өелеп, бөтенесе берсе дә кирәкми, җәмәгать. Яумул хәсра, хәсрәт көне. Шуңа күрә, җәмәгать, Курку иманның галәмәте. Менә шушы көн турында уйлау. Ә бит без, ә бит без рәкәгать саен Мәлики яумиддин дип укыйбыз. Мәлики яумиддин. Аны укыган вакытта йөрәкләрне тетрәтергә кирәк. Кыямәт көненең хуҗасы дип, дип, дип әйтәбез. Ни өчен хуҗа? Ул бит хәзер дә хуҗа. Ә монда безгә әле ихтыяр биргән дөньяда вакытта, ләкин ахирәт көнендә үзе генә хуҗа ул. Селкенә дә алмыйсың, хәтта сөйләшә дә алмыйсың. Ла ятакалламун илла ман әзина лаху рахман. Сөйләшмәсләр. Аллаһ рөхсәт биргән кешеләр генә сөйләшерләр ди. Шуның каты курку сөйләшә дә алмаслар. Күрәсең, халык арасыннан әниеңне. Син бит инде аны ничә күпме күрмәгәнсең. Ул үлгәннән соң күпме күргән, күрмәгән. Әтиеңне дә, әниеңне дә үзең исән вакытта күпме күрмәгән. Аннан соң үзең үлеп күпме вакыт узган. Син бит инде аны барып кочакларга тиеш. Әтиең шулай, газиз балаң, хатының. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, юк, яумә яфиррул мәр'у мин ахихи ди. Үзенең бер туган кардәше яныннан кача ди. Ва уммихи ва әбихи әтисе белән әнисе яныннан кача ди. Яфирру, яфирру дигән сүз пыр тузып кача дигән сүз. Ягъни яныннан кача. Әкрен генә дә китми, качып пысып та түгел. Яфирру кача. Ва уммихи ва әби ва сахибәтихи ва бәни. Үзенең тормыш иткән иптәше яныннан күз алдына китерегез тормыш иптәшләребезне, балаларыбызны, газиз булган балаларыбызны качалар яннарыннан. Ни өчен? Чөнки һәрбер кеше үзе хакында уйлый. Ликулли имри'ин минһум яума идин шә'ну югни. Чөнки һәрбер кеше, ди, үзен коткара торган әйбер хакында уйлаячак, ди. Һәм менә уйлый, эх, менә шушы гамәлем булса иде, ник ул гамәлне кылмадым? Җәмәгать бездә ул курку, монафиклыктан курку, хәтта аны ишетсәк тә, сахабәләр курыкканлыкны белсәк тә, бер Абдулла ибн Муләйкә дигән табигыйн, рахимәһуллаһ, әйтә, Тәбигыйннар бит инде сәхабәләрне күреп, алардан дәрес алганнар, гыйлем алганнар. Абдулла ибн Муләйкә дигән тәбигыйн. Мин ди Аллаһ илчесенең ди 30-дан артык сәхабәсен күрдем ди. Аларны күреп кенә түгел, алар белән сөйләшкән, сөйләшеп утырган, гыйлем алган алардан. 30-дан артык сәхабә ул күп бит инде ул. Һәрберсе шушы сахабәләрнең һәрберсе монафиклыктан курка иделәр. Шушы сахабәләрнең һәрберсе монафиклыктан куркалар иде ди. Икейөзлелектән. Кыямәт көнендә иң начар урында торучы кешеләр монафиклар. Сахабәләр, пәйгамбәребезнең сахабәләре курыкканнар монафиклыктан. Монафик инде җәмәгать ул бөтенләй ике төрле була монафиклык. Эчтән ул бөтенләй ышанмый, тышкы яктан гына ышану галәмәтләре күрсәтә. Һәм хәтта намаз да укырга мөмкин, намазга да килергә мөмкин, Коръән дә укырга мөмкин. Ләкин эчке яктан ул кәфер, ул тышкы яктан гына күрсәтә. Бу инде монафик, чын Чын монафик. Аны Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Ләкин икенчесе аннары монафиклар кыла торган гамәлне кылучылар. Монафиклар кыла торган гамәлләрне кыла торган кешеләр бар. Ул монафик түгел, ләкин монафиклар кыла торган гамәлне кыла. Мәсәлән, ничек? Нәрсә эшли? Вәлә ятуна салата илля ва хум кусала. Намазга киләләр, ләкин ялкауланып ди. Сүз әйтмәсеннәр инде, ярар инде. Барыйм инде, тукта әле. Теге кешене дә күрәсе бар иде, күптән күргәнем юк иде. Ярар, көненә бер барып кайтыйм инде шунда, ярар. Һава сулап та кайтырмын ди. Ягъни бу мунафиклык сыйфаты. Ялкауланып кына килә, килә, килергә теләп түгел. Икенче сыйфат, вәлә язкурун Аллаһа илля калила. Аллаһны бик әз генә искә алалар ди. Бик әз. Зикр итмиләр. Субханаллах, альхамдулиллах, ва ла илаһа иллаллах, аллаһу акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллах. Һәм зикерләр күп. Кирәк вакытта гына, авырлыкка төшкән вакытта гына Аллаһны зикер итмиләр ди. Бик әз зикер итәләр ди Аллаһ Тәгалә. Һәм бу сәхабәләр Аллаһны әз зикер иткәннәрме? Ләкин курыкканнар. Садаканы рия белән биргәннәрме? Юк, курыкканнар бар. Монафикларның тагы бер сыйфаты. Әгәр сиңа яхшылык килсә, яхшылык килсә, нинди машинамы ул, киемме, өйме, башка әйберме, берәр яхшы әйбергә Аллаһ Тәгалә сине ирештерде, бирде сиңа. Монафиклар кайгыралар моның өчен. Кая сиңа ярдәм итәргә, кая сиңа шатлыгыңны уртаклашырга, сиңа теләкләр теләргә. Ул киресенчә кайгыра. Әгәр сиңа авырлык килсә, берәр нинди кайгы килсә, шатланалар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә моның турында. Бу мунафикларның сыйфаты. Шуның өчен җәмәгать куркырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән кыямәт көнендә ничек җавап бирермен һәм минем запасларым җитәрлек микән, булса, сыйфатлы микән, кабул иттең микән, юк микән дип, менә шушылай курку белән өмет арасында яшәргә һәм Аллаһ Тәгаләдән, Әй Раббым, мине монафикълыктан, риядан, показухадан, кешегә күрсәтеп эшләүдән, ихлассызлыктан, Раббым Аллаһ, үзең сакла. Раббым, Үзеңнең ризалыгың өчен кыл, дип әйтеп, шушылай догалар кылып, изге гамәлләрне кылып яшәргә кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да дөньялыкта вакытта кыска гына шушы гомеребезне ахирәт көне, мәңгелек ахирәт көнендә дөньябызны, тормышыбызны шатланып, изге гамәл белән уздырганыбызны искә алып, кыямәт көннәрендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешергә Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.